Районның кырларында уҗым культураларын һәм күп еллык үләннәрне өстәмә тукландыру тулы куәткә бара. Кояш чыгуы белән дымны ялмап алгандай тиз арада юкка чыгара. Инде сабан культураларын чәчү башланырга да күп калмады. Рәзил Мусин исемендәге җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять язгы кыр эшләренә һәр елдагыча 100% әзерлек белән тотынган. Бүген көндә безнең 450 катнаша, 1700 катнаша, инде 3 белорус. Чәчәчәк 3 агрегат чәчәчәк, безнең 2 МТЗ-82 белән сызып пятиштери белән 2 агрегат чәчә инде, 150 чәчәчәк не белән сызып белән чәчәчәк инде. Шуннан бүген көндә бөтен әйберләр дә бар, безнең кадрлар белән тулы, механизаторлар бар, ремонтлар бетте безнең. 1225 гектарга чәчәбез бүген көндә, бу ел язгы культураларын чәчәбез. Шуның 700 гектары булай культурасы чәчелә, 400 гектары арпа, 123 гектары кара булай чәчеләчәк инде. Коллективның кәефе әйбәт, эшләр әйбәт, үзебез ремонтлап бетердек бөтен техникаларында, Аллаһка йөртмәдек, җегетләребез уңганнар, әйбәт эшләйбез. Бүген көндә хуҗалык басуларында күп еллык үләннәрне тукландыру тәмамланган. Бу эш барлыгы 150 гектарда башкарылып чыккан. Алдагы көндә дым каплатуга чыгырга әзерләнәләр. Мөһим агротехник чаралар арасында хуҗалык механизаторлары Халил Шарафутдинов, Рәвис Сафин, Рузил Габдраупов, Нәҗип Мустафин техниканың әзерлегенә кабат тикшерү үткәрә, һәр агрегатны көйләп чыга. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.